Сабад укыннары телевизиясында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кеш, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта. Өлкәннәрнең көләш йөзе гел көләш булып калсын. 1 октябрь өлкәннәр көне иде. Мактауларга лаек укытучылар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. Мул уңышлы көз Кабак бәйрәме белән сөендерә. Октябрь башында бөтен кешелек дөньясына ян бирүче, елмаюлары белән иркәләүче, акыллы киңәш фикерләре белән безгә юл күрсәтүче сөекле өлкәннәребезнең бәйрәме билгеләп үтелде. Бу уңайдан районыбызда гомер итүче өлкәннәребезне тәбрикләү, аларга бүләк, күчтәнәчләр өләшү, төрле чаралар, концертлар оештырылды. Тулырак алдагы сюжетта сөйләрбез. Бәйрәм якынашкан көннәрдә район мәдәният йортында, Байлар сабасында авылларда яшәүче өлкәннәребез өчен мәдәният хезмәткәрләре Раушан Шәрифнең Өмет спектаклен тәкъдим итте. Улы яшьтәге әби-бабайларны бәйрәм белән котларга Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов килгән иде. Россия Федерация буенча күп эшләр эшләнә. Өлкәннәребезгә игътибарлык буенча да күпмедер пенсияларда артып тора, Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Вакытында бирәләр. Һәм инде тормышның үзгәрешләре дә авылларыбызга юллар салыну, авыл эшләрендә таш юллар булдырылу. Инде тәбән торгач та краннан су ала, утын әзерлесе, җылы, Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Бу вакытта Сезгә туры килгән тормышлар, алар төштәгенә булсын инде, андый заманга кайда торган булмасын. Көндә-көн тормыш яшырып тора, һәм инде киләчәктә дә бергә матур итеп яшәргә ясый. Шуның өчен сезгә хуш сәламәтлек. Лесхоз картлар һәм инвалидлар йортында да өлкәннәребез өчен бәйрәм чарасы оештырылган иде. Биредә тәрбияләнүчеләрнең генә кызганычка каршы күңеле китек. Чөнки кайберләре гомер көзен балалары, туганнары янәшәсендә уздыра алмый. Бәйрәм барышында башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиев аларны өлкәннәр көне белән тәбрикләп, җылы сүзләрен яңгыратты. Без инде сезнең белән шактый еллар октябрь башында очрашабыз. Районыбызның мәдәният йортларында, мәктәпләрдә, китапханәләрдә, барлык җирдә бүгенге көндә менә шушы 10 көнлектә ветераннарны котлау буенча төрле чаралар үткәрелә. Менә без Аритка кадәр дә берничә чараны үткәреп сезнең яныңызга килдек. Инде сезнең монда яшәү өчен мин әйтер идем, мөмкинлекләр начар түгел. Һәр даим мөмкинлекләр, чаралар үзгәреп тора. Аны шуның белән дә раслап китәргә кирәк. Бу лесхоз өлкәннәр йортына килергә теләүчеләр шактый. Хәзер чират буенча гына монда сез монда киләм дигән кеше әлбәттә килә ала. Шуңа күрә бер-берегезне хөрмәт итеп, коллективны хөрмәт итеп, шунда матур итеп Ходай биргән гомерегезне яшәсәгез иде. Мин барыгызны да шушы матур өлкәннәр бәйрәме белән сезне тәбриклим. Бу йортта барлыгы 89 кеше яши. Хезмәткәрләр һәрберсенең холкын яхшы белеп, үзенчә якын килергә, ярдәм итеп күңел яраларын төзәтергә тырыша. Ләкин бу мөмкинме соң? Балалары булып та кайберәүләр картлар йортында яшәргә мәҗбүр. Тән ярасы төзәлсә дә, җан ярасы төзәлми диләр. Әлеге йортның директоры Илһам Нургалиев та, күрше Теләче районыннан килгән вәкилләр дә котлау сүзләренә бик теләп кушылды. Сикәлдәле тормыш юлы үткән, аянычлы язмышка дучар булган бу өлкәннәре безнең күбесенең күзендә яшь бөртекләре. Кайберәүләр уйлар диңгезенә чумып тыныч кына концерт программасын күзәтте. Менә монда торганыма 1 ел. Шул хәтле миңа ошый, матур, Аллага шөкер, әйбәт. Менә шул сүзләрне әйтим. Ашыйбыз бик тәмле иттереп дигән шикелле. Җәй көне бик матур булды. Вообще прекрасно монда юллар, урамнар дигән шикелле. Тормыш юлында төрле авырлыкларга дучар булган өлкәннәребез бүгенге көнгә уңайлы тормыш шартларына куанып бетә алмый. Вафира апа белән Мария Ивановна бу йортка әле күптән түгел генә күченеп килгән. Хезмәткәрләр биредә яшәүчеләр белән уртак телне тиз таптык диләр. Ярәндем, Аллага шөкер. Бик якты чырайлы бөтенезе, хурлап булмый. Бик әйбәт әзерләре, аш-суларны да. Ул инде менә Айгөл, Алина да бөтенесе садар кочаклап алалар инде, рәхмәт. Бик яраталар. Вафира апа дип кенә торалар. Тормышлары монда бик әйбәт. Хурлап булмый. Рәхмәт. Ул директор шундый әйбәт. Башлардан сыйпап, яратып торалар, аркалардан сыйып.
Менә койларда эшләдегез, тормыш иткәндә ниләр белән? Колхозда эшләдем. Ничә ел? Төрлесе. Постоянно. Мен келдім, нейден Петровскийдан келдім. Петровскийда тұрмышқа шықтым, шунда тұрдым. Қайнанам бар ек, күйеуім бар ек, алар бітті, бір өзім қалдым. Бір өзім қалғаштын, ешерге ауыр деп, балам бар ек, балам өлді, таба алмадым. Күйеуім өлді, қайнанам өлді. Мен өзім гүна қалдым, өзім гүна қалғаштын, өзімден гүна болмайынды деп айттылар да, мен аңа енді бар сонда қартлар жұртына деділер. Міне сонда сіздің жанға келдім енді мен. Сіз бір неме айтарсыз, мені ташламассыз деп. Бәйрәм бик күркәм үтте, әзерләнгән бүләкләр дә тапшырылды. Лесхоз мәдәният йорты хезмәткәрләре һәм үзешчәннәр өлкәннәр өчен күңелле концерт әзерләгән. Бәйрәм ияләре матур, моңлы җырлар тыңлап яшьлек елларын искә төшерде. Мәгънәле шигырьләр, дәртле биюләр программада барысы да бар иде. Ülkənlərə Allah yerdən birsin, alarqadır varlıq, ağırlıq. Ülkənlərə sünməz yıldızlardan, ye quyoşdan heykəl salırlıq. Gün yoxşığa iletəsiz, tınlıyız siznin sözünü. Hər işdə örnəksiz bizə, hürmət edəbiz sizni. Йортта җылы, тәрбиядә җитәрлек, әмма кайберсе сагышлы күзләрен тәрәзәгә төбәп, өмет белән баласын, туганын, авылдашын көтә. Өлкәннәр 10 көнлеге кысаларында байлар сабасында Ильвина ресторанына 50 ел бергә гомер иткән алтын парларны чакырып хөрмәтләделәр. Гөлшат Галиякбарова репортажына күз салыйк. Кеше гомере агымсу кебек уза да китә. Бала чакны гүзәл яшьлек алыштыра, аңа алмашка гомернең иң матур чоры гаилә корып, балалар үстерү вакыты килә һәм еллар узып, кеше гомер көзенә аяк баса. Яшьлектә сайлаган парың белән тигез, озын гомер кичерү бәхте һәркемгә дә елмайыр дип әйтеп кенә булмый. Ильвина ресторанына алтын парларны хөрмәтләү кичәсенә 50 ел бергә гомер кичергән парлар чакырылган иде. Безгә бик куанычлы һәм күңелле вакыйга дип саныйм моны. Безнең районыбызда шундый традицион рәвешкә әверелгән бәйрәмебез 50 ел бергә яшәүче өлкән парларыбызны җыю. Без менә бүгенге көндә бик матур Ильвина ресторанында 50 ел бергә гомер итүче өлкән парларыбызны җыйдык. Алар чыннан да безнең икътисадыбызга, районыбызга зур өлеш керткән кешеләр һәм аларга карап без сокланырга һәм аларга тиңләшергә тиеш дип саныйм. Чөнки алар безгә үрнәк гаилә, үрнәк пар. Алар бик узак еллар хезмәт стажына ия кешеләр, шулай ук бик матур тормыш итәләр, төрле матур шигырьләре бар. Әлбәттә, бу шара безгә кирәктер дип саныйм. Чөнки яшь буынга бер тәрбия шарасы булып та тора бу. Аларга үрнәк булып тора. Безнең бүгенге көндә өлкән парларыбыз 50 ел бергә торучы соңгы елларда артып киләләр. Бу бик шат, без шатлыклы, куанычлы хәбәр дип саныйбыз. Чөнки узган ел гына менә мисал өчен алсак, без 27 пар 50 ел бергә торган булса, бу ел без 32 парны районыбызда барладык 50 ел бергә гомер итүче. Шуннан да аларның барысы да безнең бәйрәмгә килеп тә җитә алмыйлар, әмма ләкин аларны өйләрендә дә котлап китәчәкләр. Шәмәндәннән килгән Әбсәләмовлар гаиләсе һәркемнең игътибарын җәлеп итәрлек иде. Кояш кебек балкып торган Алсу ханым янәшәсендә тыныч, сабыр Вакыйф абый. Бүтән гомерләре Шәмәндән белән бәйле Әбсәләмовлар эшли дә, яши дә беләләр. 4 кызлары, оныклары өчен сөенеп гомер итәләр. 2 кызлары Америкада төпләнгәч, 5-6 ай анда да торып кайталар. Өйләнештек 67-дә. Вакытта студентлар идегез. Без студентлар идек. Укып өйләнештегез милдәсез. Юк, без укыган дәврдә өйләнештек. Мин 3нче курста укыйдым. Бәбиебез туды. Ул баланы әтимнәр карый тордылар. Мин укып бетердем 1 елга алданрак. Анар мин Бербаш авылында инглиз телен беренче тапкыр районга керде, Балтач районында. Инглиз телен кертем, Җәлил хәзрәтләрне укыту бәхетенә ирештем. Алар 5-6-да укыйлар иде. Аннан соң Шәмәрдәнгә кайттык инде, ирем укып бетергәч. Менә шул заводта, Сыраканы заводында мин мәктәптә, аннар бергәләштек инде. Менә без әле 70-нче елны гына кавыштык. Ишебез бергә бала, әти мин. Менә шулай
төрле җирләрдә эшләп, бер башта эшләп, эшләмәгәндә урын юк әлегә ул вакытта. Менә шулай. Вакыт абыйның нинди сыйфатларын кешегә Ой. бик актарга була? Менә Вакыйф абыйның сыйфатлары шундый шәп булган аркасында без аның белән 50 елдан артык яшибез инде. Ни бик кызу, ул бик салкын. Сүрән дип әйтим инде, тыныч характерлы. Теге лед и пламя дигән шикелле. Мен кызынганда ул сүрелдерә. Менә дигән ир кеше әйбәт ата, әйбәт ир, әйбәт бала, әйбәт туган, әйбәт ир туган менә шундый. 50 ел бергә гомер иткән һәр парның сөйләрдәй сүзләре, искә алырдай хатирәләре күп иде. Шулай да яшьлекне искә алу иңнәргә канат куя, күңелләрне җилкендерә. Фатих абыягыз бик шидәр иде, бик уңган иде. Үзенә кызларны каратып тора торган җегет иде. Безнең тоебыз балдак алыш-бериш булмады. Әле мин язылышымда бәби булгач кына 3 елдан соң, 2 елдан соң гына язылдым. Бу 50 еллыкка да соңга калып киләбез сеңнем. Язылышмагач көткән булдым инде шушы нине датаны. Менә шул безнең ниту кайтып кунаклар җыйдым да, бәләкәй генә эшләгән акчама шунда колхозда эшләгән акчама кайтып кунаклар җыйдым да, кичкенә генә өйдә туй ясап алдык. Бу кайсы авылда булды инде? Бу Юлбатта булды. Аны Юлбат калып кайттым сразу. Элек җомга уеннары бар иде. Җомга уеннарында төшеп, мен күңеллеген әйтеп, бөтен районнан колхоздан киләләр, районнан шәһәрдән кайтатганнар иде. Менә шунда бик матурлап танышып, рәхәтләнеп менә күңел итеп йөрдек. Бәйрәмне алып баручы мәдәният хезмәткәрләре һәрбер пар белән якыннан таныштырдылар. Алар турында иң җылы сүзләрне генә әйтергә тырыштылар. Алтын парларның балалары, оныклары да аларга рәхмәт сүзләрен, җылы сүзләре һәм җырлары аша җиткерделәр. Алтын парлар алар белән горурланып утырды, чөнки аларның бөтен тормышлары, яшәешләре балалар өчен булган. Ике бала үстердек, бер малай, бер кыз. Икесе дә югары белем алдылар. Берсе Мәскәүдә землеустроительный университет бетерде, берсе Казанда ФРГ теге Ульянов университетын бетереп, үз һөнәрләре белән эшли. Кызыбыз мәктәптә, гимназиядә эшли, улыбыз Казанда үз һөнәре буенча эшли. Землеустроительный комитетта. Менә шул әйбәт кенә яшиләр, үз тормышлары бар, Аллага шөкер. Biz бабай белән икебез бергә яшәп ятабыз, әлхәмдүлилләһ шөкер. Бик әйбәт яшәдек. Хәниф абыйгыз бик әйбәт кеше булды ул, бик акыллы, бик уйлап кына сөйләшә торган, күп сөйләшмәс ул. Гаиләне бик хөрмәт итеп, балаларны бик яратып, балаларны тәрбияләүдә бик булышып бергә яшәдек без. Аллага шөкер, хәзерге көндә дә Аллага шөкер әйбәт кенә яшәп ятабыз. Алтын парларны Саба районы башлыгы Рәис Минныканов иң җылы сүзләр белән тәбрикләде. Бик бурланабыз ошо парлар белән. Киләчәктә дә сезгә исәнлек, саулык, тазалык, байлык, балаларны игелен күргәсен, табыннарыгыз мулла күрсен. Һәм инде нинди хыялларыгыз бар, Ходай сезгә бирә күрсен иде. Сезгә чын күңелдән бик зур рәхмәт. 64 ел бергә гомер кичергән Юныс абый һәм Мәрьям бикә Гайнетдиновлар аеруча зур хөрмәткә лаек булдылар. Үзләре дә яшь парларга киңәшләрен җиткерделәр. Оешма предприятие җитәкчеләре дә үзләрендә эшләп лаеклы ялга чыккан алтын парларга бәйрәм бүләкләрен тапшырды. Байлар сабасыннан Раиля Панизамиева оештыручыларга рәхмәт сүзе белән чыгыш ясады. Өлкәннәр көне уңайнан югары утар акылга зәгыйф балалар йортында да бәйрәм чарасы оештырылды. Интернатта эшләп лаеклы ялга чыккан ветераннарны хөрмәтләү тантанасында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Өлкәннәр 10 көнлегендә биредә эшләп лаеклы ялга чыккан ветераннар хөрмәтенә чәй табын әзерләп, күңелле концерт программасы оештыру балалар йортындагы матур традицияләрнең берсе. Быел аларны тәбрик итәргә килгән башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Таһир Шәрәфиев бу йортта таш бәгырьле кеше эшли алмый, сез бигрәк тә авыр чорда эшләгән кешеләр. Район җитәкчелеге исеменнән сезгә зур рәхмәт дип белдерде. Халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин да сүз алып сөйләде. Сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, тазалык, гаиләләрегездә тынычлык, иминлек булсын. Без сезнең хезмәтегез өчен бик куанабыз һәм бик шатланабыз. Әлбәттә, сез эшләгән чорда үзегез беләсез, менә әз генә кызлар стенага элгәннәр. Бик аз гына күләмдә фотография, но шул фотографиялардан без күрергә мөмкин. Сез нинди шартларда, кайсы вакытта, нинди зур хезмәт башкарганыгызны шуннан карап белергә була.
Bu elbette tarih. Бүгінгі күндә безнең bu матур интернатыбыз 55 елын билгеләп узды. Bu инде әлбәттә узак вакыт. Һәр хезмәт авыр һәм катлаулы, ләкин интернатта акылга зәгыйф балалар белән эшләү, аларны тәрбияләү күп сабырлык, көчле ихтыяр таләп итә. Элек юлы да, уты да, суы да юк иде, ә интернатта 30лап бала яшәде. Мондагы эшне тамамлагач, шәмәрдәнгә менеп, утын төяп алып төшә идек. Ничек түзгәнбездер, мөмкинлекләр булмаган заманда хезмәт куярга туры килде дип сөйли өлкәннәр. 61 елдан бирле шушы верхний ударныйда эшләдем. Иң башта Фадыев дигән бер директорыбыз шулые, аннары аның иптәше Дүйсапа булды. Аннары әзрәк эшләгәч Имам Гараевич булды. Аның кулында да күп эшләдек. Бик авыр заманнарда эшләдек җаным. Тау астыннан суларга мендек. Пишләргә яктык, чый утыннар. Аннан соң идәннәр суып барыр, идәндә бызлар катып барадыр ие. Балалар аннан-моннан җыелган бөтенесе, каян-кая чыгып чабарлар ие. Менә шулай торып, бик нужна күреп яшәдек. Менә шундый хәлләр. Имами тоже бик авыр күрде. Имамига әйтәдер инде мин, Имам Гараевич димәдем. Имами, ни хәл чыгыйсыз, иртүк чыгып китәсез, таң аташы кычкыргач кына кайтасыз ди торганым. Мин диде, Фирая диде, мин йөрмәсәм диде, балалар аш утыра бит диде. Ул вакытта юл да юк, машиналар юк, керзі бейтекләр белән менә ул да шулай итеп тырышып тора, бара, алга таба әзрәк, ул эшли башлагач спонсорлар табып, менә шулай итеп китте диттем. Без бик авыр заманнарда эшләдек. Менә монда 62 елда менгән имешләргә Имам Гараевич кулында эшләдем. Ничә еллар, 40 елга якын эшләдем. Филүзә бар имда, Нурияның әнкәсе. Шулар белән бик авыр тормыш булды ул вакытта, эшләүче кеше бит инде без. Бөтенесен эшләдек инде. Суларны астына әпенеп, идәннәр юып, онда пишкә ягадыр, пишкә яграмдым. 62 елда балалар гына килгән ие. Шул вакыттан бирле менә 78 ничә шуңарчы эшләдем инде мин. Филүзә кулында ул Нуриялар белән бергә эшлиләр ул вакытта. Хәзер исемен онытам инде. Шулай итеп бик каты эшләр инде, балам жарар инде тагы. Имамига рәхмәт яусын. Бер сүз әйтмәде, игәдә төшеп мендек. Сыер савасы бар ие, балалар бар бит ул вакытта, әнкәем авыртадыр ие. Шулай итеп менә бик зур рәхмәтле мин имамига. Ашуланмады, бер ашуланганын да белмим. Тәрбияче, санитар һәм башка хезмәтләр башкарып ялга чыккан 43 өлкән буын вәкиленең 30-гына килә алган. Ятим балалар тәрбияләгәнгә күрәсең. Бүгенге көндә аларның барысы да бәхетле картлык кичерә. Күңелле концерт программасына районыбызның моңлы җырчысы Рисәнә Мустафина да яместәде. Yatıp yıllar şartlar buğa Üzekli söyler bir Emikli yıllar bana Nihanın sındıralar Balanlar bir hayal bilir Koyunlar kındılar Сүз алып сөйләгән өлкәннәребезнең барысы да гомер буе шушы балалар йорты белән җитәкчелек итүче Имаметдин Гараевны мактый. Барлык кыен мәсьәләне, проблемаларны хәл итүне, эшне тиешенчә оештыруны үз җилкәсендә күтәрә ул. Мин аларга инде самый главный сәламәтлек, авырмасыннар, тигезлек, балалар кайгысы күрмәсен. Картлык көннәрендә шын менә ничек әйтим инде кайгысыз усыны аларның гомерләре. Алар миңа бик якын, как будто үземнең туганнарым кебек. Акылга зәгыйф 80 бала тәрбияләнүче балалар йортындагы бәйрәм бергәләшеп чын күңелдән сөйләшү, рәхәтләнеп ял итүдә булды. Өлкәннәребез сау-сәламәт булып, дөньяга ян биреп яшәсен. Сатыш авылында гомер итүче ветеран укытучы Тәкмилә әби Садыйкова өчен 1 октябрь икеләтә бәйрәм. Бу көнне якыннары аны халыкара өлкәннәр көне белән бергә туган көне белән дә тәбрик итә. Быелгысы исә тагын да
Истәлеклерәк, Тәкмилә әбигә 90 яшь тулды. Тәкмилә әби матур күлмәк кофтасын киеп, ак яулыгын бөркәнеп сабыр гына кунаклар килгәнен көтә. Шул ук вакытта уйлары белән гомер йомгагында сүтә. Күзләрендә исә ни арада үтеп киткән соң бу 90 ел гомерем дигән сорау чагыла кебек. Чыннан да, адәм баласының яшнәп-яшнәгән чаклары, эшләгән вакытлары, ут уйнаткан чорлары мизгел кебек сизелми дә үтеп китә. Шөкер, картлык көнендә Тәкмилә әби бик бәхетле, йортның иң түрендә балалар, ыны-гынык хөрмәтен тоеп яши. Үзе ул Теләче районы Савыш авылы кызы. Герман сугышы еллары яшүсмер кыз күңелендә нык уелып калган. Бик авыр булды. Ул вакытта Нидә алан мәктәбендә укыдым инде. Әни моныңа кадәр шешәгә тутырып, сөт бирер. Аннары икебезгә дә икешәр бәрәңге биреп җибәрә торган иде. Көлгә күмеп. Шул көлгә күмгән бәрәңгене нигә нәрсә соңга чистартып, озын тәнәфестә ашый торган як шул сөт ни белән. Әти болында пешән чаба, әмма пешән чапкан вакытта кызым монда бик күп җиләкләр бар. Менә мин чапкан пешәнне дә таратып бар. Колхоз пешәне бит инде ул. Шул пешәне астында җиләкләр күп. Шунда мин җиләк ятырган, җиләк ашый торган идем. Безнең булан бик ни алан белән ике арада, киң Теләче белән ике арада. Шул кадәр шушлай торып, нигә мәче борчага өлгергәч, мәче борчага ашый торган идем. 13 яшь инде. Әни иртә белән уята. Кызым, сәгать 3 тулды, аннары 4-нчегә китә. Әйдә балакайым теге бүлеп биргән мине урага чыгыйга инде. 13 яшьлек бала урак тотып, урага бозай урабыз иң беренче. Шуннан мин эчкәрәк кирип китәм дә. Бозайны уамда. Бозайны ашым. Шайтырып. Кызым, тамаңа тия күрмәсен инде яме. Юк бит ул вакытта. Бер нәрсә дә юк. Мәктәпне тәмамлаган яшь кызны тормыш җилләре саба якларына китерә. Берничә айлык курслар үтеп, укытучылык һөнәрен үзләштерә ул. Һәм аны башта югары Шытсу авылына, аннары Арташ мәктәбенә, әзрәктән Сатыш авылына укытучы итеп билгелиләр. Ветеран укытучының иң гаҗәпләндергәне ул вакыттагы балаларның тәрбияле булуы. 45-нче елны нигә bir 15 gün gene okuttular da nişe gidip ders veresin yukarı Şıtsu'ga okutuşu itip bilgilediler. Yukarı Şıtsu'da 2 yıl okuttum. Balalar akıllı bolgan iken nişek min aytan şolay geçti. Yeş bitinde bir vaqt 17 tulgan gana 48-nji yılını Satışqa keldim. Satışta okuta başladım ondan sonra abi direktör, mektep direktörü. Oy, strugoya abi. Şunday. Nege? Нәрсе sonra elek balalar көп. Bik tыңный тұрғаннар оқушылар. Міне Сабиржановлар келгілерлер әлі. Шоқ қатам шоларға. Шол қадар иқтибарлы балалар. Еп-ешкіне қызындар айтып санап тілер енді. Аллаға шүкір, шол айтып оқыттым 48-нче елдар алып. Неге қадар. Алай күп оқытмадым инде 40 ел гына оқыттым. Сатыш авылында ак әбиебез төпләнеп тә кала, чөнки аны шушы авыл егете Ибраһим яр итә. Әмма гомер күзләрен бергә каршы алугына аларга насыйп булмый. Гаилә башлыгы 60 яшенә җиткәндә вафат була. Тормышка чыктым, тормышка чыккач, Аллага шөкер, бик акыллы булды иптәшем. Нигә элек электрлар юк инде ул балам, ут жандырып утырасы. Нигә нәрсәсен кайнатам әйтә торган иде. Менә балалар, сез дәген минем балаларым, килегез әле, балаларын чакыра. Бу сезгә караганда да менә бу баланы яратам. Бу балам кайтып кергәч, үйләрем ямнана дей торган иде. Кызлар көләләр. Ни туган апагына әйбәтне әти. Барыгыз да әйбәт дей торган яннары су. Бик тату утырдык, Аллага шөкер, кайнанам белән, кайнатам белән. Нигә нәрсә соңайлы кайнанам менә балаларны карап үстерде инде. Раиләм, әнәсем, ирегем.
6 балага гомер бүләк итсә дә, аларның өчесен бик яшьли җирле Тәгъмилә әби. 52 яшендә Әнәс исемле улы да вафат була. Бүген кызы Раилә, улы Ирек, оныклары, оныкчыклары аның төп яшәү көче. Төп йортта улы Ирек гаиләсе белән бәхетле гомер кичерә ул. Мин бу йортның төп килене. Әлеге йортка килен булуыма 30 ел гомер үткән. Бик аз гына да кебек, бик күп тә. Ләкин без менә әни белән бик тату, кыз белән әни кебек яшәдек. Безнең әни гомер буе укытучы булгангадыр инде. Бик гадел, бик тәртипле, бик эшчән кеше иде. Безне дә шуңа өйрәтте. Менә бер кызык кына әйбер әйтәсем килә. Килен булып төшкәннән соң, улым, кызым, акчаны үзегез тотырсыз диде. Һәм кызым, син ди мәктәптә эшлисе кеше, үз башыңа матур йорт. Кем капкасыннан чыкса, Тәкъмилә капкасыннан чыга дип әйтәләр. Шуңа күрә матур киен диде. Һәм аның сүзен тотып, гомер буе матур киендем мин. Без гаиләдә менә 3 бала, абый инде мәрхүм булса да, апа Нижекамскида яшәп ята. Һәм без инде җәйләрдә балалар гел бездә үстеләр. Мин килендәшем белә дә, апа белән сеңел кебек яшәдек. Менә бу уңсы көндә дә шулай яшибез. Балалар гөр килеп бәйрәмнәргә кайталар. Без кунакларга йөршәбез. Әни дә бик кадерле. Апа да алып китә торган иде Нижекам шәһәренә. Абый мәрхүм Казанда кунакларда йөртте. Без менә бик тату гомер кичердек үзебез. Безнең балалар детсадка да йөрмәде. Хәтта детсадта урын бар иде, безнең әни әйтте, кирәк түгел, үзем тәрбиялим дип, хактагын әбиле балалар гаиләдә тәртиплерәк, гаделрәк, эшчәнрәк икән. Балалар минем икесе дә шулай булды. Детсадка да йөрмәделәр. Мәктәптә карап начар укымадылар. Әйбәт укып, икесе дә югары белем алып үз эшләре бар инде. Без әнигә инде чын күңелдән бу уңсы көндәге бәйрәме белән тәбрик итәбез. Әле аңа яңадан Ходай биргән гомернең бәрәкәтлесен, тазалыгын телибез. Бу уңсы көндә әле тире йозак дип әйтәсем килә йортка. Яшермим, әле моңарчы безне әни көндез эштән кайткан вакытта чәй кайнатып, бәрәңгесен, чәен әзерләп торды. Без әзергә кайттык, әзердән киттек. Бик тату гомер иттек. Менә сезне бүгенге матур бәйрәмегез белән котлыйбыз. Районнан. Исәнлек, саулык, Рәис Нургалиев исеменнән дә котлыйбыз. Аннан соң өлкәннәр көне белән дә котлыйбыз. 5-сендә укытучылар көне аның белән дә котлыйбыз. 3 бәйрәмне бергә. Юбилярны тәбрикләп район, авыл җирлеге мәктәп коллективы җитәкчеләре, укучылары килде. Ничек хәлләрең, Тәкъмилә апа? Гәзитче. Гомер буе шулай булды, абый шулай булып калсын. Тәкъмилә апа, сине туган көнең белән котлыйбыз. Исәнлек булсын, сәләшеп, әле өмәкләшеп яшәргә ятсын. Алла берсә киләбез 100-гә дә. Һәр кайсыннан аның тарафына бик күп җылы теләкләр яңгырады, бүләкләр тапшырдылар. Ә иң мөһиме, өлкән кеше өчен ул әлбәттә игътибар тою. Тәкъмилә апа инде ул аның турында күп сөйләп була, но ул чын укытучы инде. Бик принципиаль укытучы, балаларны шул белемгә өйрәтергә бөтен көчен бирде инде ул. Без бит инде А хәрефеннән башладык, элек бит бакчаларда яшьләр юк иде бит инде авылда. Хәреф өйрәнү юк иде, әнә шул бер нәрсә белмәгән килеш барып күреп, безгә ул барсында өйрәтте инде. Әле ул гына түгел, көндез укытадыр инде. Ну, әбиттән соң авылны яклап бүлеп чыгып, безнең укулдан кайткач нишләгәнне барлап, укыйм ул, дәрес хәзерлим ул, уйныйм ул. Менә шуларны барлап бирделәр. Мин аңа бик зур рәхмәтлемен Тәкъмилә апага, чөнки аның белемнәре алга таба бик кирәк булды. Авырлык белән укымадык, аннан соң да югары уку йортларында да безгә бер нинди репетиторда кирәк түгел, мондай укытучылар булганда рәхмәттән башка бер нәрсә юк Тәкъмилә апа. Сән сау булсын, озын гомерле булсын әле, рәхәтләнеп балалары тәрбиясендә яшәсен. Тәкъмилә апаның башлангычтагы укучысы. Аннан соң мәктәпне бетергәч, миңа аның белән бергә эшләргә дә туры килде. Сатыш мәктәбендә мин укытучы булып һәм мәктәп директоры булып 14 ел эшләдем. Ул вакытта да Тәкъмилә апа безнең барыбер укытучы булды. Аннан киңәшләр сорадык. Аннан юл күрсәтүен үтендек һәм аның юлыннан барган вакытта педагогик хаталарны җибәрмәдек дип саныйм. Тәкъмилә апаның бик күп, бик дәрәҗәле укучылары бар.
Тормышның төрле юлларында югары үрләр яулаган кешеләр бар, һәм шул ук вакытта фән өлкәсендә дә югары үрләр яулаган кешеләр бар. Ул укучылар арасында фән кандидатлары бар, һәм шулай ук фән докторы. Сатыштагы бердән-бер фән докторы профессор Мөхәммәд Галиев Хатипның да Тәкмин апа беренче укытучысы. Димәк, укытучы начар эшләмәгән, димәк, укытучы балаларга нигезле белем биргән һәм аларга тормышка юлны күрсәткән. Тәкмилә би шөкер 90 яшендә әле күңел керлеген, шаянлыгын югалтмаган. Күзләре начар күрсә дә телевизорын теләп карый, рәхәтләнеп радио тыңлый. 6 оныгы, 4 оныкчыгы да аңа шулай картаярга ирек бирми. Аллаға шөкер җаным. Бик әйбәт яшибез. Минем киленем Татарстанда да юктыр, ан шикелле акыллы килен, акыллы кеше. Мине бик хөрмәт итәләр. Әлхәмдүлиллаһ, хисапсыз шөкер, оныкларым да хөрмәт итәләр. Менә шул. Төп йорттагы улы Ирек, килене Розалия, шулай ук укытучылык династиясын дәвам итүче оныгы Илнур өчен Ак әби өйнең йозагы, тәҗрибәле киңәшче, барлык балалар өчен туганлык йомгагын сөтми тотучы кадерле зат. Ходай саулык, бәрәкәтле озын гомер, кадерле тормыш бирсен үзенә. Кичә 5 октябрьдә үз һөнәри бәйрәмнәрен укытучылар билгеләде. Укырга, язарга, дөньяны танып белергә өйрәтүче затларның хезмәтләре олы хөрмәткә лаек. Аларны район мәдәният йортына чакырып тәбрикләделәр. Бәйрәм җырлы биюле чыгыш белән башланды. Бу укучыларның үзләренә гомерләренә җитәрлек аң белем бирүче, тормышка өйрәтүче укытучыларына рәхмәт сүзләре һәм бәйрәм бүләге булды. Шуннан да мөгаллимнең хезмәте шиксез авыр һәм мактаулы. Зыялы һөнәр ияләрен сәхнә түреннән Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Раул Гасимов тәбрикләп рәхмәт сүзләрен җиткерде. Сезнең барыгызда чын күңелдән шушы улы бәйрәмегезгә тәбриклисем килә. Сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете, илебезнең тынычлыгын телисем килә. Сезнең тормышыгызда гел яхшы укучыларына булсын иде. Алар сезгә бик яхшы булып килмәсә дә, сездән чыгып киткәндә яхшы укучылар булып чыгып китсеннәр иде. Илебезнең тормышыбызның матурлыгын, байлыгын булдыручылар булып. Инде алда әйткәнчә, сез аларга күреп, куанып, без күрсәткән юлдан дөрес итеп бара торган балаларыбыз бар дип алар сезне хөрмәт иткәннәрен күреп яшәсәгез, күңелегез күтәренке, тормышыгыз матур булыр иде. Сезнең барыгызга исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Бу бәйрәмегез белән чын күңелдән котлыйм. Йөрәгем килгәндә рәсемне сөйли алсам, бер шигырь укыдым дип язганын әйтә алмыйм. Шул шигырь белән тәмамлыйсым килә. Как свечка горит у учителя сердце, а рядом, как птица, трепещет душа. И каждый здесь сможет учиться и греться, и каждому хватит любви и тепла. Гори огонек, несмотря на ненастье. Кому-то укажешь ты праведный путь, кому-то подаришь ты искорку счастья. Гори, свет любви невозможно забыть. Любите своих учеников, любите свою профессию, любите свою школу, любите свою работу, любите себя, любите жизнь. Свет любви забыть невозможно. Бәхетле булып яшәгез, шатлыкта яшәгез, исәнлек, саулык. Үз хезмәт юлларында олы нәтиҗәләргә ирешкән укытучыларга Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Шәмәрдән лицейында инглиз теленнән белем бирүче Лилия Владимирова укучылары арасында шушы фән буенча алга таба укуларын дәвам итүчеләр барлыгына нык шатлана. Димәк, укытучы балаларда һөнәргә, фәнгә мәхәббәт уята алган. Мөгаллимә дә фән һәм мәгариф министрлыгы бүләгенә лаек булды. Шәмәрдән мәктәбендә 24 елдан артык эшлим инде, инглиз телен укытам. Бүгенге көндә бөтен мөгаллимнәрне, бөтен укытучыларны бәйрәм белән котлыйм. Тазалык, тынычлык һәм уңышлар телим. Хезмәтебез бик авыр инде, ләкин дә мин үземнең тормышымны шушыңа багышлаганмын икән инде. Фәннемне бик яратам, укыта торган фәннемне, балаларымны да бик яратам. Һәм бөтен укытучыларга да балаларын эшләрен яратсыннар дип теләп калам. Һәрбер чыгарылышта да шундый балалар очрый. 1-2, 3 күбрәк тә була әле. Орча педагогик училищесына да кирип укыйлар, көллиятенә. Институтларда дагы бар шундый бик күп балалар шушы һөнәрне сайлый. Инглиз теле укытучы, именно инглиз теле укытучысы булыр өчен тырышалар. Сезгә менә рәхмәт әйтеп киләләр укучыларыгыз. Әйе, менә бүген дә бик күп балалар килде, җылы сүзләр белән. Аларга да мин бик рәхмәтле, онытмыйлар.
Аларга да уңышлар телим. Иләбәр авылында балалар бакчасында эшләүче Дамира ханым Зарипова да шушы мәртәбәле бүләкне алды. Бүгенге көндә балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. Тәрбияче булып эшли башлаганыма 6 ел, ә инде укытучылык хезмәтендә бергә курсак 31 ел хезмәт стажым бар. Иң беренче хезмәт елымны Иләбәр башлангыч мәктәбендә башладым. 25 ел башлангыч мәктәптә белем бирдем балаларга. Инде мәктәбебез ябылгач, мин балалар бакчасына эшкә күчтем. Балаларны бик яратам. Хезмәтемне теләп башкарам, көндә сөенеп барам, көндә балаларымны сагынып эшкә барам, күңел күтәренкелеге белән кайтам. Сән сау эшләргә язсын дип телим инде. Шулай ук Саба муниципаль районы башлыгының мактау грамоталарына һәм рәхмәт хатларына ия булган укытучыларны да бүләкләделәр. Соңгы елларда мәгариф өлкәсендә эшләүче педагогик хезмәткәрләрне арендалы торак белән тәэмин итү программасы нигезендә дә эшчәнлек алып барыла. Быел шундый йортлар ачкычын Үзбәкстаннан Килдебәк урта мәктәбенә һәм Түбән Новгородтан Сабабаш төп мәктәбенә эшкә кайткан укытучылар алды. Рауль Гасимов бу программа буенча эш алга таба да дәвам итүен белдерде. Бүгенге көндә районда 900-гә якын педагогик хезмәткәр меңләгән балага заман таләбенә ияреп төпле белем бирә. Аларның хезмәте чын мәгънәсендә хөрмәткә лаек. Бәйрәм теләкләрен Мәгариф идарәсе башлыгы Илфат Шакиров та юллады. Соңгы елларда мәгариф системасына караш елдан-ел уңаякка үзгәрә. Бу инде төрле программалар белән аңлатыла моны. Монда инде төзелеш булмасын, ремонт булмасын, җиһазландыру булмасын, укытучылар өчен төрле грантлар кертеләр. Бу инде яшь укытучыларга, кайткан укытучыларга, күп еллар эшләгән укытучыларга да төрле грантлар бар. Монда җиңгән укытучылар ай сайын өстәмә 7 меңнән 10 меңгә хәтле акча алып баралар грант нигезендә. Безнең хөкүмәтнең мондый карашы, уңаякка карашы инде ул киләчәкне күз алдында тотып эшләнә. Билгеле менә бүгенге көндә без нинди белем һәм тәрбия бирәбез. Безнең хөкүмәтебезнең, дәүләтебезнең, үзебезнең киләчәгебез шуннан торачак. Шуңа күрә һәрбер укытучы, һәрбер хезмәткәр үзенең эшен тиешле дәрәҗәдә эшләргә тиеш, башкарырга тиеш. Һәм инде райондагы укытучылар, хезмәткәрләр безнең эшләрен тиешенчә башкара дип әйтеп була, чөнки республикада үзебезнең тоткан урыныбыз бар. Бу инде тәрбия өлкәсендә булмасын, белем бирү өлкәсендә булмасын, без беренчеләрдә барабыз. Илфат Шакиров үз чиратында озак еллар нәтиҗәле эшләгән мөгаллимнәргә район мәгариф идарәсенең мактау грамоталарын тапшырды. Соңгы 2 елда мәктәпләрдә тыл ветераннары һәм сугыш чоры балаларына багышланган эзләнү эшләре алып барылды. Истәлек альбомнары эшләнде һәм бәйрәмдә иң эчтәлекле альбом тәкъдим иткән мәктәпләр ачыкланды. Шулай ук мәгариф учреждениеләре арасында территориядә чәчәк утырту, аның дизайны, табыш алу номинацияләрендә җиңүчеләр дә билгеле булды. Тантаналы өлештән соң укытучылар Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрының спектаклен тамаша кылды. Ел сайын октябрь айының 2нче якшәмбесендә илебездә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне билгеләнә һәм шушы һөнәр ияләре хөрмәтләнә. Быел ул 8 октябрьгә туры килә, 5 октябрь көнне Казан шәһәренең теннис академиясендә әлеге көн уңаеннан шушы тармак хезмәткәрләрен тәбрикләү тантанасы узды. Анда районыбызның алдынгы хуҗалык җитәкчеләре, белгечләр, комбайнчылар, тракторчы, механизаторлар, йөк машиналарын йөртүчеләр, шулай ук терлекче һәм сыер савучылар, тармак ветераннары, барлыгы 31 кешелек делегация район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсән һәм Саба муниципаль район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов катнашты. Быелгы ел уңыш бәйрәме безнең өчен бик шатлыклы, ел уңышлы килде дип әйтәбез. Һәр гектардан 38 центнердан артык икмәк уңышы җыеп алынды, бәрәңгедән 240 центнер уңыш җыеп алынды. Бүгенге көндә терлек азыгы, силос культурасын җыю урнаштыру бара. Гомумән алганда барлык механизаторларыбыз, игенче механизаторларыбыз тырышып эшләделәр. Һәм иң алдынгыларын бүгенге көндә без менә президентыбыз бүгенге көндә республикада авыл хуҗалык хезмәткәрләре көнен үткәрү уңайыннан кабул итә. Шуның уңайдан безнең 31 кеше составында делегатлар дип әйтгәндә бүгенге бәйрәмгә баралар. Алар арасында иң алдынгы комбайнерларыбыз Җаннер комбайнда эшләүче Рөстәмнән Айрат, алар бу катнашалар. Аннан соң инде безнең Сайфуллин Нурулла менә иң зур күрсәтешкә ирешкән механизаторларыбыз, өлкән механизатор Ягуда эшләде ул.
республика күләмендә аларның күрсәткечләре яхшы урыннарда баралар. 5 механизаторыбызның ягъда эшләүче аларның барысы да бүгенге көндә бара. Иң алда механизаторларыбыз һәм иң алдынгы терлекчеләребез, җитәкчеләребез алдынгы урыннарда яхшы күрсәткечләр ирешкән 5 җитәкчебезнең бу составта Осаба җитәкчесе Давлев Зиннур, иң зур оешмабызның бүгенге көндә районда ул хуҗалык оешмасы һәм башкалар иң алдынгылар әйткәнемчә. Тантанада авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Сентябрь айының соңгы көне байлар сабасында ярминкә белән башланып китте. Бу көндә район халкы юн бәядән авыл хуҗалыгы продукциясен, яшелчә һәм башка күп төрле товарларны алып калырга ашыкты. Тулырак алдагы сюжетта. Көзге иртә яңгырлы булуга да карамастан халык сәүдәрәтләренә юл алган. Теләкләре ярминкәдә отышлы бәягә азык-төлек кирәк-ярак юнәлтү. Сатып алучы булганда сатучысы да табыла. Район кулланучылар җәмгыяте һәр елдагыча халыкка төрледән-төрле товар тәкъдим итә. Шәхси эшмәкәрләр, фермерлар да ярминкәгә товарны мулдан алып килгән. Беренчедән әйтеп үтәсе килә, барлык өлкәннәребезне шушы үзләренә генә хас булган өлкәннәр көне белән чын күңелдән тәбрик үтәсе килә. Аларга исәнлек, саулык, балалары белән, оныклары белән бергә исән-сау яшәргә дигән өметтә шундый теләкләрдә буласы килә. Барсы да исән-сау булсыннар, алар исән-сау булса, яшьләр белән берлә гөрләтеп яшәсеннәр дип әйтәсе килә. Менә бүген күргәнегезчә инде безнең Саба шәһәр җирлегендәге чираттагы ярминкә дип әйтик инде. Халык әле уянып чыгып кына килә. Ярминкәдә төрледән-төрле продукциялар бар. Бәрәңге 5-6 төрле сортлы бәрәңге алып килгәннәр, төрледән-төрле колхозлардан икмәген, итен, менә ике җирдә сөтен. Кыскача көн күрешкә күпме нәрсә алалар, бөтенесен алып запаслап куя. Печәне дә бар, саламы да бар мал тоткан кешеләргә. Шушы килүчеләргә үзебезнең зур рәхмәтебезне әйтәсе килә. Алга таба дагы бергә шулай базарлар оештырып, Саба халкын белән берлектә яшәрбез дигән өметтә каласы килә. Ярминкәдә халыкка көндә кирәк булган бәрәңге, ит, казылык, сөт продукциясе, икмәк, йомырка барсы да бар. Соңгы елларда мал туар асраучылар саны да артуга таба. Дәүләт тә ярдәмгә килә. Һәр сыер һәм кәҗә малына субсидия бүленеп бирелү куанычлы күренеш. Халиков крестьян фермер хуҗалыгы берничә төрле кош үрчетү эшенә алынып, аны җиң сызганып алып бара. Бүгенге сәүдәдә алар өчен уңышлы булган. Бүгенге көндә менә без инде фермабызның күркә фермасы, күркә, бройлер тавыклары һәм суйган үрдәкләр итеп чыктык. Халык аламы? Бүгенге көндә менә үрдәкләрне алып бетерделәр инде. Хәзер заказ биреп киттеләр күркәләргә һәм бройлер тавыкларны. Аларны иләренә әйтеп бирәбез. Безнең крестьян фермер хуҗалыгы 2016 елда оешып китте. Әле менә эшлибез беренче елны гына. Безнең инде бүгенге көндә 2000 күркәгә ясалган фермабыз бар. Сабада эшләп киттек, грант алып, менә бүгенге көндә күркәләребез бар, бройлер тавыкларыбыз бар. Халыктан спрос бар. Бигрәк тә инде менә бройлер сибиләренә яшь вакытта күркәләргә хәзерге көндә күп алып бармый. Үрдәкләрдә генә үстерәбез, казларда генә үстерәбез. Менә шуларны инде халыкка җиткерергә тырышабыз. Саба урман хуҗалыгы күп төрле агач, башка төрле декоратив үсентеләр тәкъдим итә. Локос Саба җәмгыяте кәҗә сөтеннән җитештерелгән продукция сата. Башка еллардан аермалы буларак быел ярминкәдә район ветеринария станциясенең махсус җиһазландырылган машинасы да бар иде. Мал табиблары, йорт мәчеләре, этләр һәм башка җанварларның сәламәтлеген тикшерү, белешмәләр бирү максаты белән килгән. Без бүген кешеләр этләр белән, песиләр белән кисен өчен, вакцинация ясар өчен, консультациялар бирер өчен дип чыктык. Бу әле безнең районыбызда беренче тапкыр әйе. Әле килүчеләр бармы? Әйбер генә сорап консультация алучылар бар әйе. Ярминкә кайный аз вакыт аралыгында барысы ни булса да алып калырга ашыга. Ассортимент югары, сайлап алу мөмкинлеге дә бар. Сыйфаты ягыннан да товарлар мактауга лаек. Ярминкә гүрләп бара. Bütün нәрсә бар, нәрсә кирәк. Менә свежий ит алдым, бүген генә суйган ит алып килгәннәр. Шундый яхшы карап торышка да. Тәмледер шәт иншалла. Менә аннан соң орлыклы бәрәңге алдым. Бәрәңге күп инде ул. Менә орлыкны алыштырырга кирәк. Бу тимершыкларның колобок дигән яңа сорт бәрәңгеләре. Менә шуны алып кайтып дип торам. Исән сау булсак, исән сау ашарга насип итсен. Өлкәннәр көне белән менә Аллага шөкер үземә дә бик яхшы күчтәнәчләр алып килделәр.
Моннан соң да шушылай күңелле матур итеп үтсен бәйрәмнәр. Бөтен танышларымны, кудагыйларымны, дусларымны бөтенесен дә өлкәннәр көне белән котлыйм. Исән-сау яшәргә, тынычлык белән яшәргә насыйп итсен Ходай. Ярминкәдә сарык малыннан башлап саламга кадәр нәрсә кирәк бар да бар. Сатып алу ниятен кара көзнең моңсу яңгыры да боза алмады. Алдагы елларда да ярминкәләр, шулай гөрләр, авыл хуҗалыгы продукциясе югары бәяләнер дигән ышанычта калабыз. Узган атна азагында Сабаның спорт мәдәният үзәгендә соңгы елларда традициягә әйләнгән Кабак бәйрәме узды. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов инициативасы белән башланып киткән әлеге чара елдан-ел үзенең матурлыгы, җылылыгы белән сөендерә. Саба районы халкының яшәешендә кабак аерым урын алып тора. Аны бездә яшелчәләр патшасы дип тә атарга була. Җәй нинди булуга карамастан, аны һәр бакчада диярлек үстерергә тырышалар. Яңгыр яумаса, сулар сибеп үстерәләр. Чөнки халык ел сайын сентябрь ахырында Сабада кабак бәйрәме булачагын белә, алдан ук аңа әзерләнә башлый. Саба дулкыннары телерадио компаниясе игълан иткән бәйгедә катнашырга теләүчеләр быел да иртәдән ук автобусларга тиелеп килеп җиттеләр. Күз карасы кебек саклап үстергән кабакларын, кабактан ясалган күз явын алырдай композицияларны, тел йотардай тәмле ризыкларны тезеп тә чыктылар. Кабак бәйрәмендә теләгән һәркем катнаша ала һәм иң мөһиме берәү дә бүләксез кайтып китми. Иң зур кабак, иң матур композиция, иң тәмле кабак бәлеше, кабактан иң тәмле ризык, агитбригадалар һәм концерт номерлары номинацияларының һәрберсендә җиңүчеләр ачыклана. Күзгә байлык, күзгә муллыкны чагылдырган композициялар янында тукталмыйча үтү дә мөмкин түгел иде. Бакчада бер-берсеннән әллә аерылмаган кабаклар нинди генә кыяфәтләргә кермәгәннәр. Кабак бәйрәменең күркен нәрсә дигән сорауга катнашучыларның җавабы ике генә төрле булды. Беренчесе иң зур кабак, икенчесе иң тәмле кабак бәлеше. Быелгы иң зур кабакны исә Олы Кибеш авылында яшәүче Диләрә Мөхәммәтшина үстергән. Аның авырлыгы 30 килограммнан артык булды. Бәйрәмгә ул үстергән кабакны Күбәләк балалар бакчасында бергә эшләүче хезмәттәшләре алып килгән иде. Мөхәммәтшина Диләрә безнең коллегабыз, тәрбиячебез, ул безнең кабакны бик кат үстерә. Бу кабакларны алар бөтен нәрсәгә дә тоталар, аны үзләренә ашарга да тоталар, төрле ризыклар да әзерлиләр, малларына да ашатырга тоталар. Авыл җирендә маллы кешегә кабак артлы бит ул. Нишләсәң дә була, нәрсә эшләргә дә була. Аның белән файдаланырга була. Моны малга тотсаң әйбәтрәктер инде. Ризыкка бит инде бәләкәйрәк, кабаклар тәмлерәк була. Алар сушнирак була дип, ашарга тәмлерәк булалар. Кабак бәйрәмен күзәтергә район җитәкчелеге дә килде. Район башлыгы Рәис Миннеханов бәйрәмгә килүчеләрне, анда катнашучыларны зур шатлык белән сәламләде. Чөнки 10 елдан артык үткәрелсә дә, бәйрәмнең дәрәҗәсе кимеми. Һәм ул үзе дә композицияларны бик кызыксынып күзәтте. Яңалык буларак тәкъдим ителгән фото зоналарны да бик ошатты. Тәмле ризыкларны да авыз итте. Бәйрәмне оештыручы Саба дулкыннары телерадио компаниясында эшләүчеләрнең дә һәрберсе үзенә тапшырылган вазифаны үтәү белән мәшгуль булды. Һәр ел сайын әлеге бәйрәмне көтеп алабыз һәм ул берәр үзенчәлекле ягы белән безнең хәтерләрдә кала. Ел сайын кабак бәйрәмен үткәргән вакытта без алдагы елларда да ничек итеп үткәрик микән, нинди яңалык кертик микән дип уйлыйбыз, хыялланабыз. Һәм менә кабак бәйрәмнәре елдан ел матурлана, елдан ел нәфисләнә, елдан ел аның географиясы арта. Беренче елларда без Саба районы вәкилләре белән генә үткәргән булсак бу бәйрәмне, хәзер инде безнең географиябыз арта бара. Татарстанның кайбер районнарыннан, мәсәлән, менә Балташтан, Теләче районнарыннан киләләр. Әле быел менә кайсы районнан тагын килеп төшәрләр, шалтыратулар булды. Менә монысы да безне бик сөендерә. Димәк, безнең Саба дулкыннары радиосын тыңлыйлар, безнең белдерүләргә ышаналар һәм алар шушы бәйрәмнәрдә катнашалар. Шулай дип сөенәбез. Кабак бәйрәме инде ул, мин аны әйтер идем, хәзер инде халык бәйрәменә әйләнде дип. Чөнки әлеге бәйрәмнең ел сайын үзенең бер аерым изюминкасы була. Һәм халык та бик тә яратып, бик тә нык әзерләнеп һәм күзгә күренмәгән әллә нинди фантазияларга бай композициялар эшләп алып килә. Һәм менә шул ягы белән дә ул бик күңелле. Һәм без бик рәхмәтле үзебезнең районыбыз халкына. Инде зур кабакларга килгәндә, Гөлшат, әлбәттә инде менә беренче елларда әллә уңышлар ныграк булды микән, һава торышлары әйбәтрәк булды микән. Беренче елларда уздырганда безнең хәтта 52-53 килограммлы иң зур кабаклар килгән иде бәйгебезгә. Инде елдан ел бу кабакларның бәлки инде шул ук инде табигать белән бәйледерме, килограммнары дип әйтик инде һаман сайын авырлыклары кими бара. Инде менә бу ел инде без әллә бөтенләй дә гомумән дә кабаклар, зур кабаклар үсмәде микән инде дип тә аптыраган идек. Менә Худайга шөкер, безнең
bu beygege kilişlerimiz özlerinin en zor deyip bakşalarında sular sibip üstürgen zor kabakların alıp kildiler. Mine hazırge en zor kabaklarının ağırlığı o 31 kilogramdan artık deyip hatırlayayım. Biz Sabadlı Kınları Teleradyo Kompaniyası kollektivi, barlık jurnalistler halkka bik zor rahmet aytamiz. Biz o'tkazgan şuşa bayramga yaratib kelganlari uchun ham bik nıq azirlik bilan kelalar. Bunun kadar azirlikli kelgan bayramlar ali bizning rayonda yo'q tasimon tuyula menga. Chunki bunlar 15'er kun birer oy azirlanalar ham is ketmali motor bayram hosil bo'lamlar. Barimizning birga tirishligi bilan xalqqa bik zo'r rahmat, yasli baxshalarga, maktab kollektivlarına, ayırım xalqqa biz kollektiv bilan rahmat aytamiz. Rayonның мәдәният хезмәткәрләре соңгы елларда бер коллектив булып әлеге бәйрәмдә катнаша. Бу ел алар кабак белешләрендә бик күп пешергәннәр иде. Теләгән кеше кабак ипиеннән дә авыз итте. Районның берничә мәктәбе дә бәйрәмдә катнашты һәм алар композициялар ясаганнар иде. Байлар сабасында эшләп килүче 5 балалар бакчасы исә жюрины һәм тамашачыларны берсеннән-берсе үзенчәлекле композициялары, кабактан әзерләнгән күп төрле ризыклары белән шаккатырды. Идеялар елдан-ел артып кына тора. Bu көңелле мәшәкатьләр, көңелле әзерләнүләр бу бәйрәмне ел саен көтеп алабыз. Кабактан композицияларны да алдык һәм шулай ук кабактан төрле ашамлыклар да пешердек. Бик күп төрле ашамлыклар әзерләргә була, ләкин без шуларның бер 7-8-ен генә әзерли алдык. Biz indi bu bayramni kollektiv bilan yil sayin kutib olamiz. U bizga nechikdir o'quv yili boshida shunday zo'r ruh istab jibara turgan bir motor shora bo'lib turadi. Shunga ko'ra biz indi qizlar bilan bu qoboq bayramini o'stirga kerak deb bir-birimizga aytishib, turli interesli, qiziqli urliqlar bo'ldirib, o'zlarining bog'chalarida har kishi o'stirga tirisha. Chunki bayramga olib kelasi bor. Shunga ko'ra endi biz bugun qoboqlarning nindi sorti bor, nindi turlari bor, borisini olib kelirga tirishdik. Bu ish nechikdir bizga bu yil ayrisha yengil berildi. Biz qizlar bilan mana birdan bo'lib jinolduk, ta qizlar narsalar ishlab qo'yar ekan bu yil deb. Ham biz tutundik mana shu foto zonadan. Kuzgi mulliqni mulliqdan gina tugul, ham shu kuzgi mulliqdan motorlikda yasab bo'ladi degan aytib ko'rsatasiz keldi. Ham biz o'zimizning xayolimizga erishgandik bizdir deb o'ylaymiz. Bu kuzgi mulliq bayramini biz yil sayin kutib olamiz. U bizga ayrisha bek yoqin. Biz ona ilhamlanamiz. Endi biz yorti yil oldin o'ylana boshlaymiz. Endi narsalar yosa ekan, sabah xalqi narsalar bilan shoqqattirar ekan biz deb. Ham mana shu shunday jenliklar bilan krayevidение ko'rsatasiz keldi endi. Tug'an yoqni ko'rsatasiz keldi. Xalqqa motor etib kartochka tushirgan foto zona yasadik. Ham o'zimizning aytaylar bilan birgalikda yasagan motor qoboqdan ishlanmalarimizni olib tushdik. Bu yıl qabaq bayramını hazırlanganda biz Tataristonda ekologik yili bo'larak shunga hazırlanırga bo'ldik. Ham kompozisiyalarni, tabiatni saqlayib, tabiat quchog'ida degan tematiklarga hazırladik. Biz kompozisiyalar yasadik. Bizning atiyanelar ham tarbiyachilar birlikda bik motor etib kompozisiyalar hazırladılar. Suv bo'yida, tabiat quchog'ida jenliklar alanida degan kompozisiyalar hazırladılar. Qoboq endi ol kishi turmushida bek zo'r rol o'ynaydi deb aytasim keladi. Qoboq bet endi ol bek foydali rizq, ondan bek ko'p turli rizqlar hazırlab qo'ylar, vitaminga boy, kishiga salomatligini o'g'an yig'inti yasaydi deb aytasim keladi. Комиссия эшкә керешүгә кабакка багышланган концерт тамашада башланды. Айрым җырчылар, фольклор коллективлар, үзешчән сәнгать осталары җырлады да, шигырьдә сөйләде. Кабак турында театраль күренешләр белән дә халыкны сөендерде. Тамашачы аларның һәрберсен алкышлап һәм көч, дәрт истәп торды.
Район халкы да бәйрәмне үз итә. Осталарның эшләрен күрергә, берсеннән-берсе тәмле, телеңне йотарлык ризыклардан авыз итәргә, күргәзмәләрне тамаша кылырга һәм үзе өчен тәҗрибә дә тупларга дип килә ул. Бәйрәм ахырында иң осталар, иң уңганнар ачыкланып, һәр номинация буенча бүләкләр тапшырылды. Район халкы киләсе елда тагын да зур кабаклар үстерү, тәмле ризыклар пешерү турында хыялланып, бәйрәм тәэсирләре белән өйләренә таралышты. Атна информацион программасы шуның белән тамам. Кичләрегезнең ямьле, ялларыгызның күңелле үтүен телибез. Исән-имин булыгыз.